бәхетле булырбыз, Камил. Бик бәхетле булырбыз. Шәй куеп эчик инде башта. Аннан бәхет турында уйлашырбыз. Камил беләм, сезнең сүздән чыкмаячак. Сез нәрсә әйтсәгез, ул шуны эшләячәк. Эшләячәк тә бит, аны бит бездән дә калып яшисе бар. Кемдер әйтеп калдырган сүзгә ышанып, бәхетләре җиңелсен. Елена. Йокылап киткән бер. Гафу ит. Я.